Assalamu алейкум, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта халыкка хезмәт күрсәтү сыйфатын тагын да яхшыртырга, бу атнада кулланучылар берлеге еллык хисап утырышын үткәрде. Язын күтәрелер дип көткән бәяләр кымшанмый, игенчелек белән генә тормыш иткән фермерлар ни хәлдә? Тәүлек сайын 316 тонна сөт, Әтнә районы хуҗалыклары сөт саву серләре белән уртаклаша. Сенажның сыйфаты буенча алар Россиядә 3-нче. Восток хуҗалыгы терлек азыгы әзерләргә өйрәтә. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Татарстандагы барлык авылларның 3тән берендә тормыш өчен мөһим булган кирәк-яракларны машина белән китерәләр. Чөнки кеше аз яшәгән авылларда кибет тоту үз-үзен акламый. Сезнең тырышлык белән бер генә авыл кешесе дә игътибарсыз калмый дип белдерде аграр министр Марат Җаббаров республиканың кулланучылар берлеге үткәргән еллык киңәшмәдә. Әлбәттә, кулланучылар берлегенең эше сәүдә белән генә шикләнми. Авыл кешесе җитештергән чималны җыеп алып урнаштыруда алар вазифасында. Совет чорында терлек тиреләре, сарык юны, бәрәңге җыюлар да бик актив башкарылды. Хәзер үзегез күрәсез, ихтыяҗ да кими төште бу товарга. Гомумән, авыл җирлегендә җитештерелгән чималны үзләштерүдә ныклап тырышырга кирәк әле. Хәзер республиканың һәр районында кулланучылар җәмгыяте булдырылды. Булар сәүдәдән тыш җәмәгать туклануы, ипи пешерү, ит эшкәртеп ярым фабрикатлар чыгару, төрле тәмтамнар әзерләү белән дә шөгыльләнә. Дөрес районнардагы эш күләме дә күрсәткечләр дә төрлечә. Мәсәлән, Алексеевский кулланучылар берлеге беренче урынны алып, күчмә байракка ия булса, Биектау, Алабуга районнарындагы коллегаларына күрсәткечләрне яхшырту юнәлешендә шактый тырышырга кирәк әле. Безнең коммуналь расходлар зур инде. Бары выручкалар төшә дип әйтергә була. Авыллар халык саны кими. Зур проблема шул. Роберт Маликов Сорман районында яңа оешкан кулланучылар җәмгыяте җитәкчесе. Эшне яңадан торгызу кыенлыкларсыз гына булмый әлбәттә. Башлаганда булды авырлыклар, иске зданияларны алып, полный ремонт ясап, запустили дип әйтгәндә товар тутырып. Әйбәтчеләр бүтән магазин, 8 магазин безнең, 2ннән быел тагын ачабыз. 25 авылда выездная торговля оештырабыз, магазин булмаган авылларда үзебезнең производство участкаларын бәләкәйдән башлап, безнең 400 гектар җирдә бар, маллар табыз, шуны колбасын сәгатепме, уйда планда бар. Татарстан кулланучылар берлегенә караган район җәмгыятьләре барлык авылларны да кирәк-ярак белән тәэмин итүчеләр. Кыенлыкларга карамастан үсешне ел саен 15%-ка арттырып барырга тырышабыз ди Ютазы районы кулланучылар җәмгыяте җитәкчесе Зәйтүн Гайнетдинов. Алар районның 34 авылы белән даими элемтәдә. Хәзер авылларда мобильный күбәйде, машиналар күбәйде. Алар хәзер күпчелек йөриләр. Супермаркетларга, магнитларга да биләр күп. Авыллар районнан ерак түгел, 15-20 10 километр, 3 километр. В основном шул үләйтә. И населениенең акчасы юк димәс, мен акчасы бар, просто инде необходимый безнең бит инде основной районда магазиннар авылда. Кооператорларның хисап җыелышында катнашкан аграр министр Марат Җаббаров автокибетләрдәге ассортиментка да тукталды. Бернигә карамастан, аларда да товар төрлелеген байытырга боерды ул. Тәгәрмәчтәге кибетләрнең табыш китерүе сатучыдан тора ди сәүдәгәрләр. Автолавканың сатучысыннан 10 шундай әйбәт. Сатучыдан 90% тора. Ул ап чыкмаса, ул нитмәсә бару зарплата шул бара дип эш бармый. Ул үзе сойлап ала, товар кайта, бөтен әйбәтен сойлап, үзенең аерым склады бар, шунда апчык куя да, шуннан население насасыры шуны апарып сата. Сәүдәгәрләр пандемияның үз эшләренә ничек аяк чалуында билгеләп үтте. Шулай да чикләүләр чорында халыкның ихтыяҗын төп канәгатьләндерүчеләр дә кулланучылар җәмгыятьләре булды бит. Менә пандемиядә потреб кооперацияның кирәклеген бөтенебез дә аңладык. Авылда кибет кирәк икәнен аңладык, автолавканың кирәк икәнен аңладык. Авыл белән авыл арасында да кеше йөри алмый башлады, райцентрларга кертми башладылар, шәһәргә кертми башладылар, постлар булдыра башладылар. Бөтенесе дә шушыны аша үттек бит без. Ә менә шушы вакытта безнең шушы потребительский кооперация булмаса, шушы кибетләр булмаса, шушы 150 автолавка булмаса, кайбер авылга ипи дә бармасы. Менә шушыны без аңладык. Икенче юнәлеш авыл җирендә җитештерелгән чималны җыеп урнаштыру. Моның белән электән хәзерләүләр конторалары шөгыльләнде. Бер ара халык белән ике арадагы чылбыр өзелгән дә иде. Хәзер бу юнәлештә дә эшләр җайлана кебек. Әмма халык җитештергәннең 3тән бер генә үзләштерелә. Узган ел барлыгы 11 миллиард сумлык авыл хуҗалыгы продукциясе сатып алынган. Сездән эшчәнлекне тагында арттыруыгызны сорыйм, диде Марат Җаббаров.
Her şahsi хуҗалыктан якынча 39 мең сумлык шимал сатып алынган. Кулланучылар берлеге бу өлкәдә дә җаваплы булуларын тоеп хезмәт куя. Күп әйбернең без менә хәзер бүген җыеп, иртәгә кая тапшырырга белмибез. Ну менә максат итеп куйдык үзебезгә нәрсә әйме? Без халыкта үзен җитештереп, үзеннән арткан әйберне без алырга тиеш. Biz аны кайдадыр апарып тапшыра алмыйбыз икән, аның өстендә без эшләргә тиеш, халык түгел. Кулланучылар берлеге авыл кешесенә өстәмә акча эшләү мөмкинлеге бирүче дә булып тора. Узган елда мәктәп укучылары, лаеклы ялда булганнар, шактый күләмдә дару үләннәр җыеп тапшырган. Республика шәһәрләрендә оештырылган ярминкәләрне дә кооператорлардан башка күз алдына китереп булмый. Гомуми сәүдә әйләнеше, шимал эшкәртү, җәмәгать туклануы юнәлешләрен кертеп исәпләгәндә Татарстан кулланучылар берлеге Россия күләмендә алдынгы урында. Благодаря проводимой работе Организация Татпотребсоюза Республиканың кулланучылар берлеге вәзгыять катлаулы чорда да югалып калмады. Коллективны да тулы составта саклап калды һәм җәмгыятьләрендәге эш күләмендә киметмәде. Сез бүген көндәшлеккә каршы торырлык итеп эшлисез. Ваклап сатуда да, азык-төлекнең сыйфатын яхшыртуда да өлешегез зур. Республика халкы сез күрсәткән хезмәтне югары бәяле дип ышанам. Узган елгы эш күрсәткечләренә караганда районнар арасында Алексеевский кулланучылар җәмгыятенә тиңнәр булмаган. Аларда ит эшкәртүдә югары дәрәҗәдә. Мондый үсешне тәэмин итү өчен бәлки көндәшлек тә сәбәпчедер. Алексеевскийда бүген 4 кулланучылар кооператив эшли. Ә җитәкчеләре күләм артыннан куып, сыйфатны югалтмаска кирәк дигән фикердә. Толайым ел буенча 110 миллион тәшкил итте. Сыйфатлы продукция җитештерүнең төп сәр иттереп әйтергә була. Без үзебезнең районда җитештерелгән халыктан алынган чимал белән эшлибез. Шулай эшләргә тырышабыз. Шуңа күрә аның нәтиҗәсе дә яхшы дип әйтәм. Хисап киңәшмәсендә катнашкан Россиянең үзәк берлеге вәкиле Виталий Бродский да үз чыгышында Татарстандагы коллегаларының эш алымнары башка төбәкләргә дә үрнәк итеп куярлык дип белдерде. Иң мөһиме, сәүдәгәрләр белән сатып алучы арасындагы мөнәсәбәт кенә суынмасын. Менә сход үткәреп йөриләр һәрбер авылда име. Райпога, потреб кооперацияга карата замечаний юк. Аны җитешмәгәне күп, без аны белеп торабыз. Кайда безнең эшләп бетермәгәне, основной битендә бу әйбер юк, теге әйбер юк, менә монсы булган, тегесе булган дигән әйберләр битеп килә кернәп. Ул бер вакытта да битмәс ул, потому что сәүдә шундый әйбер ул, сәүдә белән беркемдә бер вакытта да кеше белән канәгать булмый. Ну, менә шушының өстендә эшлибез, моның нәтиҗәсе бар уже бүгенге көндә. Быел кар күп дип куана торган түгел әле. Язгы кояш ныграк кыздыра башласа, тиз эреп юкка чыгачак. Игенче бит үзегез беләсез, язгы кар суларына да өмет баглый. Әле ярый, көзе явым-төшемнәргә бай булды. Баштарак иген уңышын мулдан җыеп алгач, бәя түбән дип зорланды хуҗалык белгечләре. Саклар урыныгыз булса, язга кадәр сабыр итегез дип киңәш ителде андыйларга. Инде языда килеп җитте диярлек. Тик менә бәяләр генә урыныннан кузгалмады. Тиздән киләсе ел уңышы өчен амбарларны бушатып, урын әзерләргә кирәк булачак. Әнә шундый уйлар белән үтеп барышлый Апас районының Шигабиев фермер хуҗалыгына сугылып чыктык. Мал-туар асрамый гына игенчелек белән шөгыльләнгән фермер ни хәлдә? Идарәчеләре Хәйдәр абыйны тыңлаганнан соң бер мәл аптырап та калдык. Бәясе түбән сатып булмый дисәләр дә, амбарларның икмәк белән тулып торуына куанырга кирәктер бәлки. Бабайлар әйтмешли, дәүләтнең куәтен аңлата торган күренеш бит ул. Районда ахыргы 10 елда булмаган урожай булды. 119 мең тонна аловка җыеп алдык. 35 центнер 1 гектардан уңыш килеп чыкты. Ну, тырыш хуҗалыклар бар, менә КФХ Шагабиевны каяк басып торабыз. Алар вакытында кем багышында җыеп алдылар, яхшы бәядән саттылар, игенендә вакытында җыеп алып саттылар, эшләгән кеше дә була инде. Уна күрәсез, ангарда тизеп жаталар, техникада алар җаганы. Да районда бүген сатмаган хуҗалыклар да күп, күбесе бит инде быел теге санкциялар булганлык белән дә теге спец операция булганлык белән дә яз көне игеннең бәясе артыр дип көткәннәр иде. Ну, игеннең бәясе бүгенгесе көндә артмады. Әлбәттә, зорланып утырып кына берәүдә бәяне күтәреп куймаячагын барыбыз да аңладык инде. Шушы урында Шихабиевлар фермер хуҗалыгы хакында берничә сүз. Алар 1600 гектар җир эшкәртә. Бары игенчелек белән генә шөгыльләнәләр. Уңышны да мулдан җыеп алганнар. Көзге бодай гектарыннан 58 центнер чыккан. Шуны тапшырдык Каратун хлебоприемный пунктка. Без тапшырдык 11 сумнан, хөкүмәт шуңа истәп, тагын 1 сум истәде. Без иртә эшләгәнгә күрәдер дип әйтәсем килә инде. 12 сумга чыкты. 12 сум була инде. Язгы бодайны алдык 68 центнер 1 гектарыннан. Тоже 11 сумнан булды. Без инде бөтенесен
тигіз алып барганга күрә сатып та алынды. Клейковинслар да зур булды. Әле соңгысын 800 тоннасын язгы бодайны Зағат зирнага тапшырып бетердек сүзен. Бүген аларның шәшүлек материалыннан тыш сатарлык бөртекләре калмаган. Хәтта рапстан 36 сетнер уңыш алып, килограммын 26 сумнан сатканнар. Көнбагышлары да кара көзгә карастына калмаган. Анысы гектарыннан 26 сетнер уңыш биргән. Килосын 22 сумнан көз көне үк саттык ди Хайдар абый. Общий безнең зерновойлардан була инде почти 5000 артык җыеп алынды. Шулай иттереп, табышта шул үзебез шутлаган буенча где-то 55 миллионнарга чыкты инде. Эшне тиз тотуның сәбәпләре берничә. Шәшү һәм урак чорында көне-төне кырдалар. Шәшүлек орлыкны да зур бункерга тутырып кына агулыйлар. Аны зур капчыкларга тутырып кырга чыгаралар. Агуын ашламасын 1 ел алдан алып куялар. Бәясе арзан була диләр. Технологияны төгәл үтәү нибары 11 кеше карамагында. Артыгы кирәк тә түгел, өлгерәләр. Узган елгы икмәкнең дә үз кыйммәтен якынча исәпләп куйганнар инде. 5 сумнарга 5-6 сумга чыга инде. Менә сатып иткәч инде менә без итне 11 сум, 1 сум истәп тә хөкүмәт биргәч инде. Хәер, 21 коры елны да арпаның гектарыннан 31 центнер уңыш алган фермер хуҗалыгында иген үстерү сәнгать дәрәҗәсенә куелган. Ә менә бүген дә үстергән бөртеген сата алмаганнарга нишләргә? Үзебезнең районда без ничектер заключительный цикл ясап, шушы азыкны тирлек аркылы әйләндереп, сетләтә сатып, бүгенге көндә аерым хуҗалыклар безнең сата 34 сум 50 тиеннән безендәйез. Ну, проблема бар, конечно, үзебезнең теге ЛПХлар дибез инде. Аларда бәя 26 сум, әле уже мына 25 сумга төшермәкче булып, уже трейдерлар бит инде, алар төшермәкче була. Ну, инде без инде хөкүмәт башлыгы белән сүзне алып барабыз, шушы Апас мул заводы белән, чтобы халыктан сөтне туры үзләре җыйсалар, анда инде теге посредник дип әйтәбез инде, алар әзрәк булса, халыктан да сөтнең бәясен арттырып булыр дип. Республика күләм җыелган ашлыкның яртысы терлекчелеккә һәм эшкәртүгә тотыла. Калган өлешенең дә 1 миллион тоннасы сатылган инде. Әле без өметне югалтмыйбыз. Менә бу безнең шәшү эшләре башланганчы, әзме күп бәяләр артып, безнең анда күп кенә ашламалар аласы бар, барыбер шушы шәшү компаниясына расходлар әз түгел. Бәяләр артканын көтеп торучы хуҗалыклар әле бүгенге көндә күп. Тәүлек сайын 316 тонна сөт. Әтнә бүген сөтчелек юнәлешендә республиканың иң алдынгы 3 районының берсе. Бу атнада Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров яңа гына эшли башлаган район башлыкларын, кайбер авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчеләрен Әтнә районына җыйды. Биредә аларга төрле ысул белән төзелгән фермалар, яшь бузаулар тәрбияләү, сөт җитештерүнең төрле вариантларын күрсәттеләр. Тәҗрибә уртаклашырлык уңыш һәм Тукай хуҗалыкларыннан безнең репортаж. Бүген ясалма орлыкландыру технологы 60 сыерны каплатырга тиеш. Уңыш хуҗалыгында бу эш өчен атнага 1 көн бирелгән. Синхронизация белән эшлибез инде. Укул кадап атнага 1 каплату була инде безнең 60% синхронизация белән каплана. Калган 40% булай үзләре охотага килеп каплатабыз инде. Бу хуҗалык 19 елда көндәлек 6 тонна сөт сауган. Бүген бу сан 28 тонна. Менә бу торакны 21 елда төзегән идек. Күршедәгесен узган ел салдык дип сөйли Айрат Хакимов. Ул бу хуҗалыкны 4 ел җитәкли икән инде. Безнең гадиерәк эшләнгән. Без монда сыныч панельләр кулланмадык. Түшәмдә безнең кулланган шифер. Монда сыерлар салкын ысул белән асрала. Механиклаштыруда шуңа көйләнгән. Тиресне махсус трактор җыя. Безнең ысул өчен бу кулайымрак дип саныйм мин. Чөнки дельта скреперлар монда ысулда катачаклар. Аларның мәгънәләре булмый. 910 баш савым сыерына 60 урынлык сау залы куелган. Көтү белән тулысынча компьютер идарә итә. Бүген ансыз эшләүне күз алдына да китереп булмый ди җитәкче. Мы вот сейчас очень хотим приобрести ошейники. Хәзерге вакытта теләккә килү вакытын билгели торган муенсалар алырга хыялланабыз. Барып чыкса, шушы системага аларны да кертеп җибәрәчәкбез. Аннан тыш торакларда видеокамералар куелган. Алар ярдәмендә эш барышында килеп чыккан ялгышларның сәбәпләрен ачыкларга уңайлы икән.
именно где принимает отелы. Бузаулау залында да камера тора. Ул бузау ничек туган, аңа карата нинди манипуляциялар ясалган. Кой вакыт гарип бузау туа. Камерадан карыйбыз, аны тартып чыгарганнар икән. Ялгышлар шулай ачыклана. Бүген сөттән табыш алуны арттыру юнәлешендә эш бара. Баш санын арттыру өчен тагын 600 башлык торак төзеләчәк. Әнә шулай итеп, хуҗалык исеменең җисемен аклау юнәлешендә алга атлый. Монда төрле проектлар бар. Бар зур проект бар, бар кыйбатлы проект бар, бар әзрәк теге экономныйрак вариант төрле проектлар бар. Монда килеп карасаң, төрле направлениене үзең өчен карап алып эшләргә бу ерак юк дип әйтәсе килә. Монысы Әтнә читендә урнашкан Тукай хуҗалыгы. Җитәкчесе Илфат Хакимов, мәдәният өлкәсеннән авыл хуҗалыгына килгән егет. 10 еллык тәҗрибәсе булган Илфат бар эшнең рәтен белеп, тәмләп аңлата. Строили поэтапно. Төзелешне 17 елдан башлап этаплап алып бардык. Башта 1200 башлык 2 торак төзеп куйдык. Ул вакытта ук инде алга табада баш санын арттырачагыбызны белдек. Шуңа күрә 60 урынлык карусель тибындагы савым залын исәпкә алып эшләгән идек. Сау залының нинди төрен куярга? Бу хакта шактый бәхәсләр булып ала. Әйләнгеч зал кую мөмкинлекләрне арттырды ди Илфат Хакимов. Хуҗалыктагы 5350 терлекнең 2300 савым сыйры, көтү белән идарә итү программасына сөт сыйфатын күзәтү системасы да кертелгән. Мы понимаем и знаем, Без берәр сыерның күп сөт биргәнен, ул сөттәге аксы май күләмен, мастит авыру барлыгын беләбез. Моңарчы сөт бузауларын төркемнәргә бүлгән булганнар. Хәзер һәр кайсының аерым урыны бар. Киң биек итеп эшләнгән торак тәрәзәләрдәге поликарбонат фәрдәләр уңайлы микроклимат хасил итә. Сөт әзерләү залы да яшь терлекнең сәламәтлегенә уңай тәэсир итә. у нас молоко поступает в холодильник. Сөт 3 тонна сыйдыра торган суыткычларга салына, шунда ук пастеризаторда тора. Сөт такси бар. Күптән түгел сөттән бушаган чиләкләр юа торган машина алып куйдык. Тиз һәм чиста эшләргә мөмкинлек бар. 7000 гектардан артык сөрүлек җирләре бар. Азык үзәге эшләп килә. Бүген Әтнә районына килгән кунакларга ике хуҗалык мисалында эшне ничек дөрес итеп алып бару вариантлары күрсәтелде. Сөтчелек артта калган районнар бу проектларның берсен булса да тормышка ашырсалар, күрсәткечләр үзгәрми калмас иде. Соңгы елларда бәяләрнең артуына ияләнеп тә беттек бугай. Кемдер бу күренешне шулай булырга тиеш дип кабул итә, кайберәүләр тешен кысып булса да түзә. Әмма авылда азык-төлек җитештерүчеләр ничек тә чыгымнарны киметү юлларын эзли. Зур хуҗалыкларда гына түгел, терлек асраучы авыл халкы да пай җирләрен алып, пешәнен булса да үзе үстерергә тырыша. Үз җирендә әзерләнгән пешән өчен тоташ акча чыгарып бирәсе юк янәсе. Бөтен нечкәлекләренә кадәр исәпләсәң, бу ысулда арзанга төшми билгеле. Ел саен белгечләр терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләргә кирәк дип киңәш итә. Зур хуҗалыклар әкренләп булса да, аларның киңәшенә колак салып, максатларына иреште. Сыерларның сөте телендә дигәндәй, савымны арттырудагы төп фактор да сыйфатлы азык бит. Аннан соң гына нәселле терлек, заманча комплекс һәм башкаларны санарга була. Терлек азыгының төп өлеше сыйфатлы синаш һәм силос. Моно азыкның төп өлешен синаш тәшкил итә. Аның сыйфаты югары булган сайын үз кыйммәте түбән булачак дигән сүз. Ни өчен? Себестоимости безнең 70 тиеннән әз генә артыграк инде аның себестоимости. Бу инде иң көчле культура булып чыганы һәм протеины 20-дән дә ким түгел. Шуңа күрә инде протеин югары булган сайын бөтен өстәмә сатып ала торган кушылмалар, протеиновый вещество тутыра торган алардан инде без китә алабыз. Тәмле пешкән арпа исе килеп торган синаш кушылган азыкны сыерлар яратып ашый, сайланып тормыйлар. Аның терлек организмында ничек эшкәртелүен сөттән дә чамалап була. Бүген монда һәр сыердан 29 литр сөт савыла. Көндәлек сатуга чыгарылган сөтнең күләме 30 тоннага якын. Төп сәбәп сыйфатлы синаш дидек. Аны ничек итеп әзерләргә соң? Эшне иң беренче чәчләсе ырлыктан башларга кирәк диләр. Без инде срокны озынайтыр өчен инде төрле срокта җитә торган сортлар тотабыз. Ул безнең инде 5-6 төрле. Например, Верка инде безнең иң беренче җитә, иң беренче уяна ул. Маса инде Германия сорты. Яңадан безнең бар Канада, Голландия, Белоруссия сортлары бар. Люцерна монда 1000 гектарда үстерәләр. 4 ел инде бу кырлардан пешән әзерләнми. Җәй дәвамында 2-3 мәртәбә урып синаш салына. Biz Lucerna'nı karmas misasına şişe yaskını karmas misine alabız. Ol küzgə xətlə bizning nığıb qala 10-15 cm xətlə nığıb qala.
Biz моңарчы инде зерновайлар астына шишәләр, анда ул бик ныгып кала алмый. Һәм күчтек кармасмис астына шишәбез. 4 ел дәвамында шушы нитросульфат ашламасын сибеп, туман агрегаты белән. Менә шушы ашламадан күрәбез инде, качествога да бәйлибез. Шуны бу нитросульфат азот белән сера, ул азот белән сераны бит инде бергә йөри дип әйтәләр. Әмма люцерна урыр вакыт җиткәнне кизү торып саклыйбыз диләр. Бераз гына соңга калсаң да сыйфат югала дигән сүз. Икенчедән, көн үзәгендә аны урырга комбайн чыгару да дөрес түгел. Без инде менә бутонизация фазасында, конец бутонизации, начало цветения фазасына җыга башлыйбыз. Шул 1-2 көн җилләтәбез дә, аннары салабыз инде. И корылыкны гел тикшереп торабыз инде. Теге корракка китә башласа инде, например, инде без аны резканы озынайтабыз, яки киметәбез озынлыгын, инде иң вака куябыз, корракка китә башласа, озынракка да куябыз. Шуңа күрә инде менә технологияны төгәл итеп, дөрес итеп соблюдайту, бу инде төп фактор. Бүтән булган нечкәлекләрне җиренә җиткереп үтәүнең нәтиҗәсе инде ул Россия күләмендә 3нче урынны яулау. Восток хуҗалыгы сенажның сыйфаты буенча Владимир өлкәсе һәм Алтай крае хуҗалыгыннан гына калышкан. Димәк, терлек азыгы әзерләү нечкәлекләре белән кызыксынучыларга күрше төбәкләргә барып йөрисе дә юк. Начар сенаж ашату савым сыерларга бик начар влияние күрсәтә. И бу китерә ашказанында азыкның әчүенә, ул әчегәч ул канга керә, канга кергән әйберләр бөтенесе ул китерә сыерның аппетиты бетә, продуктивнесе бетә, сөт саву алу ягы бетә, и шул ук вакытта булырга может бозау сала дип әйтәләр. Татарстандагы 2022 ел нәтиҗәләре сөтчелек тармагының үсешен саннар белән дәлилли. 22 елны республика да 2 миллионда 33 мең тонна сөт җитештерелде. Россия күләмендә бу иң зур күләм, башка бер регионда да моны хәтлек сөт җитештермиләр. Шунысын да әйтеп утырга кирәк, бер сыер башына 7125 килограмм сөт туры килә уртача итеп алганда. Камиллеккә ирешүдә шикләр юк диләр. Сенаж чокырын дөрес итеп әзерләгәндә дә бүтән салынган азык та тиешенчә салынмаска мөмкин дип белгечләр. Монысы аерым бер технология. Траншейларда аны инде ян-янына пленка куеп, астына пленка җәеп, без аны тракторлардан таптыйбыз, әмма ләкин инде аңа бик оста трактористлар кирәк. Башын каплаган траншея булса инде анда барыбер 2002 метр тирәсе трактор барыбер тәгәрмәч белән килеп җитә алмый, таптап җиткерә алмый, сенаж кырыйларын инде таптап җиткерә алмый, шуңа күрә анда кислород кала, аның трибизме, аның ул җирләре барыбер бозыла. Әлбәттә, бар эшеңдә наят дип өйрәнүләрне туктатырга ярамый. Бу юнәлештә кукмаралылар чит ил һәм күрше төбәкләргә барып карап кайтып, сенажны курганнарга да салып карарга булганнар. Курган салып өчен инде ул коры җир өстенә түгел, аның өчен бетонный площадка булдырып, экономик яктан да инде траншея салырга инде 3000 тонна масса керә торган траншеяга 4 миллион ярым акча китсә, инде ул бетон заливайтер өчен аны хәле китми, 3 мәртәбә сызаракка да төшә. Һәм инде зур курган салып куярга кыска вакыт эчендә инде ул безгә трактористларга да топтарга уңайлы. Әлбәттә, курган куеласы мәйданчык өчен төрле яңгыр һәм кар сулары агып кермәслек урын сайланырга тиеш. Восток хуҗалыгында аның беренчесен нәкъ шул таләпләрне күздә тотып эшләгәннәр. Бүген андагы сенажның сакланышы барлык таләпләргә дә җавап бирә. Районның авыл хуҗалыгы идарәсе башка зур хуҗалыкларга да шушы ысулны тәкъдим итәргә җыена. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры сездән хәбәрләр көтә. Исәнлектә күрешергә язсын.